Аңладым, жаннар жанда иде инде. Юк, җитмәде миңа синле гомер. Синдәйләр юк бүтән бу җирдә. Тормышымда булган өчен. Бер киткәннәр кире кайтмый икән, югалтканнар кабат табылмый. Минем гомер үлгәнчегә кадәр җансыз алып сине сагыну. Үзәгемнән өзелгән үз кешем, синең дә күргән ак тешем. Онытылмас, мәңге тынмас яратуым, рәхмәт, рәхмәт, тормышымда булган өчен. Сине жуйган көнне мин үземне жуйдым, тик яшәргә кирәк, нишлисең? Җирдә күпме бәндә, тик ни мәгънә? Миңа тик син җитмисең. Үзәгемнән өзелгән үз кешем, синең дә күргән ак тешем. Онытылмас, мәңге тынмас яратуым, рәхмәт.